Һаумагыз, кадерле тугандар, кан кардәштәр, имандаштар. Минең исемем Раиль. Мин үзем Ишембай районы Бәләкәй Байык исемле авылдан тормышым белән әлеге вакытта Өфө калаһында яшәйм. Һәм үземнең турында ничек мин үземнең Аллаһка Тәгаләгә килүем турында Вайсамәт исеменә тәүбә кылуым турында һөйләп әйткем килә. Мин бәләкәйдән үк дингә ынтылып яшәдем. Безнең гаиләдә бик күп дин әһелләре булды. Шуңа күрә безгә күбрәк дингә катнашкан кешеләр кунакка килә торганнар. Атайма гына инде, атайма әсәйемнәргә. Атай, әсәйемдәр минең коммунистлар булдылар. Алар дингә бик ынтылып бармадылар. Шул атайлар белән йөреп, атайларга якынрак булган өчен мин дингә күбрәк ынтылдым. Бәләкәйдән үк төрле догалар ишетеп, мөнәҗәттәр, дини вәгазьләр ишетеп яшәдем. Атаем да матурлыкка өйрәтте, яхшы тормышка ынтылуды өйрәтте. Шулай итеп, минең ата-әсәем иртә бу дөньяны калдырып китте, искелек аркаһында бер-бер китеп бардылар. Мин үзем Салават калаһында интернатта үстем. Аны тамамлагач Стәрлетамакта яшәдем. Анда училище беттем. Тимер өйрәтеп ябыштыручы һөнәрен һәм төзүче һөнәрен алдым инде. Ул вакыттарда мин үзем дә комсомол оешмасына йөренем. Армияда хезмәт иткән сакта партияга кандидат булып язылдым. Анан кайтка 90 елларда Коммунистлар партиясына кирдем, коммунист булып киттем. Күп тә үтмәде, безнең илдә төрле борылыштар башланды. Коммунистлар партиясы юкка сыкты дигәндә инде. Мин шулай да турып калдым. Коммунист булып бер үзенең туган якларга кайткан сакта минең бер туганым инде агайым: "Ни этләнеп яшәйһең, йөрисең? Әйдә, мәдрәсәгә кер." Мин әле мәдрәсәдә укып чыктым, 200 айлык курс үттем. Дингә бирелергә кирәк дип әйтте инде. Мин шулай итеп киттем. 2 ел самаһы араб телен өйрәндем һәм Коран китабын башкортча, татарча тәрҗемәһендә укыдым инде. Һәм бездә бик күп укытучылар өйрәтте анда. Шулай итеп мин дингә ныклы бирелеп киттем дип әйтә алам инде. 2 елдан соң минең күңелемдә ниндәйдер бушлык урынлашты. Һәм ошо әшәке дөнья мәшәкатьләре мине мәдрәсәдә укый белим, рәхәтләнеп, кистәрен үземнең элекке дусларым белән очрашам. Алар исә төрле әшәке тормыш көтә. Алар миңа бик мәшәкатьләнә. Мин ике арала йөренәм инде. Шуннан соң үземә уйлайм инде, ничек була инде, болай булмай. Һәм үземнең анда мәдрәсәдә укыган имандашлар арасында шундый әшәкелекте күргәч, мин аптырашка калдым. Ничек болай дингә бирелеп йөрибез, үзебез шундый әшәкелеккә батабыз. Бу минең урыным түгел дип мин мәдрәсәдән ташлап киттем. 15 ел вакыт үтте. 15 ел исендә мин ниндәй генә урындарда булмадым, ниндәй генә әшәкелеккә батманым.
өйһөз калган, нигезсез калган кишиге әйләндем. Урамда яшәп йөрүнем. Шу 15 ел буе искелеккә ныклы бирелдем инде. Ниндәй спиртлы эсемлекләр булды, барыһын да эстем дигәндә инде. Шу арала ничек булса мин Аллаһ тураһында уйландым. Бик күп уйланмаһам да, Алла бар микән, Алла булһаң, мин шундай көнгә калдырмас инде дип, Аллаһка каршыла һүз йөрөттем инде. Күзем барлык әшәкәлеккә бирелдем. Көндән-көн хәлем насырайды. Һәм 2004 елда 1 декабрьдә миңа бауыр авыруы, рус әйткәндә цирроз печени, шул авыруның диагнозын куйдылар. Һәм андагы табиб миңа әйтте инде, ярты ел һиңа яшәргә калган. Булай искелегеңне ташламаһаң, ярты елдан һуң үләһең дип. Мин кайттым, миңа 12,000 һумлык дару язып бирделәр. Хәзер кайттым да инде. Ә мин яшәргә урыным да юк, бернинди эш тә юк. Шешә йыйып, төрле гәзит нидер йыйып, аны аңа йыйып алган аксаларга мин мондай даруларны һатып ала алмайм дип уйланым да, күпме калган яшәргә, шул һәм яшәйем дип, тагы да ныграк эсә башланым. Түбән ярты ел үтеп тә китте. 2005 елның 1 июнендә үлем хәленә етеп, урам буенда аунап яткан сакта минең яныма ИНЖИЛ мәсихчеләре килеп, ирле хатынны ярдәм кулы һуздылар. Һәм минең кем икәнемне алар беләләр иде. Мин Уфаның Нижегородка касабаһында вакытта яшәйем инде. Хәзер алар миңа Гайса Мәсих тураһында һөйләнделәр. Гайса Мәсих тураһында мин элек тә ишеткәйнем. Ишембайда 2000 елларда яшәгәндә бик күп татар һәм башкорт имандашларым миңа Гайса Мәсих тураһында һөйләнделәр. 5 ел буена алар минең өчен дуга кылганнар. Һәм аларның дугалары ярдәмендә мин әле менә һинең алда вагаз һинең алда үземнең шаһитлыгымды һөйләйем инде. Мин бик шатман. Аллаһ Тәгалә минең тормышымды үзгәртте. Мин шул көндә 1 июнь көне 2005 ел иманга килдем. Искән булһам да, тәмәке тартып торган килеш мин иманга килдем инде.